Маймыл көзгөгә карагаштан, үзенең сурәтен күргәчтән, әкрен генә янында торган аюга аягы белән төртте. Кара әле, аю иптәш, көзгедә нинди ямьсез, нинди кыяфәтсез бер хайван күренеп тора. Кара әле, аяклары нинди кәкре, кара әле, йөзе нинди килешми. Әгәр мин бу күренгән нәрсәгә аз гына охшасам да, хәсрәтемнән булып үләр идем. Хәер, дисәң мөмкин. Минем вә иптәшләрем арасында мондый ямьсез көзгедә күренгән 5-6 лапкына бар, диде. Аю моңа җавапта: "И маймыл иптәш, әгәр син вә иптәшләреңне санап торганчы, бер мәртәбә